İsәнмесез? Уйлашыйк әле. Шепши милли тема буламы матбугатта? Милләт турында кайгыртсаң, милләтче дип әйтүләре мөмкин. Яисә интернационализмны искә төшерәләр, милләтең бетәме, юкмы дигән теманы күтәреп тә булмый. Еш кына безнең төбәктә 120 милләт бар дип мактаналар. Бер 3-4 генә искә алыгыз әле дисәң, искә төшерүче дә юк һәм белмиләр дә, күрмиләр дә. Каян табылгандыр ул 100 милләт һәм алар белән нәрсә эшлиләрдер бу төбәкнең администрациясе. Яки замана үзе бу мәсьәләне актуальләштереп җибәрә. Күптән түгел татар эшкуарлары белән очрашуда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шундый сүз әйткән иде. Кешенеке кирәкми, үзебезнекен бирмибез. Ватаным Татарстан газетасының баш исеме менә шундый инде. Бер мәкаләдә менә шушы эшкуарлар очрашуын һәм аларның фикерләрен дә монда бастырып чыгарганнар. Кемне бирмибез? Кеше санын алган вакытта башка милләтләрне үзебезнең татар милләтенә кушып санарга теләмибез, ләкин татарларны да бирмибез дигән максат куйды президент. Җиңел мәсьәлә түгел бу. Чөнки катнаш гаилә балаларын кая куясың? Марҗа килен яки әрмән кияү баласына нинди исем куша бит әле ул? Безнекенме яки башканыкынмы? Шуңа күрә милли үзаң тәрбияләү һәм төбәктәге милли хәлләрне дөрес итеп алып бару, мәдәниятне, мәгарифне үстерү мөһим булып кала. Шулай итеп, Ватаным Татарстан газетасының шушы санында шепши милли темага багышланган мәкалә килеп чыккан. Тормышның үзенең ярдәмендә. Тагын бер мәкалә баранда Эмиль Талипов, Татарстанның атказанган артисты, Камал театрында эшли. Ул популяр артист, чөнки шул ук Рөстәм Миңнехановка пародиялар күрсәткән кеше, кызыклы артист, аны яраталар. Бу мәкаләдә Эмиль Талиповның кызыклы фикерләре һәм гадәтләре турында сөйләнә. Спектакль тәмамлангач, ни өчен ул халыкка түгел, балконнан өстәрәк бер ноктага күз төби икән, аңлата ул аны. Нәрсә җитми татар театрына дип сорыйлар Эмиль Талиповтан. Ул булай дип җавап бирә. Безгә гомумән милли үзаң җитмидер. Алга таба фикердәш булып бергә барырга кирәк. Ягъни Эмиль Талипов фикеренчә, театр ул милли үзаңны тәрбияләүче бик көчле әсбаб булып хезмәт итәргә тиеш. Гомумән бу кызыклы артистның фикерләре кызык һәм бигрәк тә милли мәсьәләне күтәргәндә һәм хәзерге заманча сәнгатьне милли рухта итеп алып бару турында сөйләшкәндә. Мәдәни җомга газетасы. Гадәттә ул милли темага кызыклы мәкаләләр, кискен проблемалар күтәреп чыга. Бу санда мәдәният турында күбрәк. Әлбәттә, туган телне саклау дәүләт эше дигән язмада милли рух көчлегенә күренә. Гомумән мәдәният турында сөйли торган газета үзенең шушы исемен акларга тырыша. Булак артында ни бар дигән тарихи язмада 1918 елда Татар Башкорт Республикасы Идел-Урал штаты төзелү вакытларында нинди хәлләр булган. Шулай ук мәдәни җомганың 10нчы битендә Әхмәров дигән язманың дәвамы, Рафис Корбан романының дәвамы. Милләт турында сөйләмиләр монда. Ләкин күрәсез һәйкәл. Троицкида торган һәйкәлдә Штирлиц тора. Ул плащ кигән эшләпәле, ул татар Штирлицы. Америкада яшерен разведчик булып яшәгән һәм Америка белән Япония арасында сугыш китереп чыгарга сәбәп булган Исхак Әхмәров турында роман язган Рафис Корбан шуның дәвамын мәдәни җомгада бастыра. Тиздән роман үзе тулысынча да басылып чыга. Хикмәт шунда, шушы зур дәүләт эшләрен башкарган супер шпион ул татар милләтеннән, аның әти-әниләре Биектау районының Битаман авылыннан. Мәдәни җомганың башка язмалары монда мәдәният турында һәм сәнгать турында тәфсилле мәгълүмат бирә. Идел журналы да шулай ук. Яшьләр, заман, мәдәният турында сөйли. Азат Ахунов, ул тарихчы, журналист, заманында Идел журналында эшләгән. Аның турындагы язмада Ливанда стажировка үтү, экспедициядә йөрү, борынгы кабер ташларын уку күрсәтелә. Идел коллективы белән 2008 елда басып тора Азат Ахунов һәм аның фикердәшләре, әдипләр. Америкада конференцияда чыгыш ясау, Германиядә профессор Шульц белән тора. Менә шулай итеп, Азат Ахуновның фәнни эшчәнлеге, журналистик эшчәнлеге милләт белән бәйле. Рифа Рахманның табылган табышмак бик җиңел күренер дигән язмасында ничек итеп шәҗәрә кыру һәм Кукмара районындагы менә бу шәҗәрә кыру хикмәтләре, тәҗрибәләре турында сөйләнә. Искәндәр Гыйләҗев,
Аның язмасы болай деп атала. Татар энциклопедиясынан төгәл мәгълүмат эзлиләр. Милләт турындамы бу? Татар энциклопедиясе бу. Һәм шушы энциклопедия институтының директоры Искәндәр Гиләзев шушы көннәрдә генә Татарстан Фәннәр Академиясына тулы хокуклы әгъза булып сайланды. Моңа кадәр ул әгъза мөхбир иде. Шуңа күрә туры килде инде яшь академикның язмасы Идел журналында басып чыкты нәкъ шушы көннәрдә. Ул татар энциклопедиясын аякка бастыруны дәвам иттерә. Шул ук Идел журналында Мөхәммәд Мәһдиев турында язмалар бар. Мәһдиев дисәң, әлбәттә бу милли тема. Бу милләт язмышы һәм милләтнең нинди рәвештә яшәүе турында булыр. Идел журналында яшьләрнең шигырьләре бар һәм тагын бер язма Абыкай дигән нәсер яки бәян Асия Юнысованыкы. Әйе, өлкән яшьтәгеләр язса да, сөйләсә дә милләт турында тиз генә сөйли башлыйлар. Ә яшьрәкләр заман турында кызыксынып сөйлиләр. Мәсәлән, Җыр туганда дигән язмада заманча татар җырларын, татар яшьләр форумында йөрүчеләр һәм башкалар ничек башкаралар, хәтта рус милләтендә булганнар да альтернатив музыка яки заманча музыканы ничек башкаралар, ничек тартылалар, шул турыда безнең кебекләргә әле аңлашылып бетмәгән көйне һәм фикерләрне тасвирлыйлар бу журналда да һәм менә шушы концертларда да. Сөмбел Гафарова журналның тышыгында чыгарылган Сөмбел Гафарова ул хәзер билгеле драматург булып китте. Бу журналда күрсәтелгәнчә ул бик җитди, шундый саллы, депутатка ошагынрак, ләкин аның фикерләре галимәлечә һәм язучыларча килеп чыккан. Бу да инде япь-яшь вакил дип әйтә алмыйбыз әдәбияттагы, ләкин барыбер яшьләр өчен мөгаен кызыклыдыр. Менә шулай чепчи милли темалар еш очрамый. Бүген сүзебезнең башында без Рөстәм Миңнехановның җанисәп турында әйткән фикерен искә алган идек. Рәшит Әхмәтовның перепись 3 дигән мәкаләсендә шулай әйтелә. Узган җанисәптә 2010 елда 53% кешегә санаучылар килмәгәннәр. Шулай дип РБК үткәргән тикшерү әйткән. Бу тикшерүдә ничә 13 мең кеше катнашкан һәм чынында бармыйча гына бәлки эш кагазлары домовой книга буенча санаганнардыр. Тагы шундый сан 5-6 миллион кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән икән. Бу нәрсә? Белмәгәнгәме, буталгангамы? Һәм ни өчендер кайбер милләтләр кинәт кенә артып китә, күбрәк күренә. Мәсәлән, Мәскәүдә 91% рус кешесе. Ә беләләр, анда катнаш гаиләләр, башка милләт вәкилләре бик күп. Ләкин санаганда менә шулай дөресрәк итеп, шулай кирәксәрәк итеп санаганнар дигән мәгълүмат бирә Рәшит Әхмәтов үзенең мәкаләсендә. Тагы шундый кызык мәгълүмат. Рәсми санарга караганда Россиядә узган җанисәптә 300 мең Кытай табылган. Ләкин Ичке эшләр министрлыгының мәгълүматларына караганда 2 миллион. Кайбер икътисадчылар әйтүенә караганда инде Россиядә 8 миллион Кытай бар. Күпме икән ул? Һәм аларны ничек саныйсың? Һәм кемнәр саный? Һәм башка милләтләрне ничек саныйсың? Никадәр четеркелеш булып чыкты бу җанисәп? Рәшит Әхмәтовның мәкаләсендә шундый фикер әйтелә. Рус булмаган милләтләрнең саны кими яки киметелә. Рус милләте арта бара яки арттырып күрсәтелә. Шундый мәгълүмат төрле чыганакларда күрсәтелә. Әйтик, шул ук Звезда Поволжьеда миңа таныш булмаган автор Олег Зоинның язмасы «В какой стране живем?» Нинди илдә яшибез дип атала. Шул ук теманы дәвам иттерә Рәшит Әхмәтов кебек үк. 1897 елда Россиядә руслар 65% тәшкил иткән. Ләкин бу русларның санына украиннар да, белоруслар да керә. Татарлар, төрки татарлар 10%. Әлбәттә монда татар дигәнгә бәлки Азәрбайҗаннар да кергәндер. Төрки татарлар бу 1897 еллар. Поляклар булган 6%, алар аерылып чыкты. Финнар булган 4-5%, алар да аерылып чыкты. Яһудлар булган 3%. Менә шундый саннар. Бу саннар кая таба бара? Аннан соң 100 ел эчендә кая таба үзгәргән? Менә шундый мәсьәләләрендә куя автор Олег Зоин. Безнең милләттән булмаса да бу автор нәкъ безнең кебек уйлый икән. Күрә, кечерәк санлы милләтләрнең хәле катлаулы. Шул ук Олег Зоин мисал китерә. Менә ди ул аның танышы Камага, Татарстанга, Оршадан, Белоруссиядән бер ир кеше килгән. Ул монда яшәгән татар кызына өйләнгән. Үзара урысча сөйләшәләр, әлбәттә, әйбәт кенә яшиләр. Аларның кызлары туган, Казан университетын тәмамлаган, филолог булган, англис телен бик яхшы белә. Ләкин бер сүз дә белми ни белорусча, ни татарча. 2010 елда ул
үзен рус дип яздырган һәм әлбәттә 2020 елда да шулай язылачак дип әйтә Олег Зоин. Менә шулай итеп, дәүләттәге титуллы милләтнең саны җиңелрәк арттырыла. Проблема юкмы? Юк дип әйтмәс идек, дип автор шундый киная ясый, чөнки сыстыр таралганда һәм башка проблемалар чыкканда шушы милләтләрен, телләрен югалта башлаган, борчылган милләтләр яңа проблема китереп чыгаралар һәм бу дәүләтнең тату, тыныч, матур итеп яшәвенә өметләр көчле булмый. Ә бәлки чыннан да бер милләт булып, бер генә телдә сөйләшеп, бер генә динне тотып яшәргә мөмкиндер. Мөмкин түгел ди шул. Менә шушы сыр таралганда һәм төбәкләрдәге проблемалар килеп чагында барыбер бер вакытта да бер милләттә үзенең тамырларын, үзенең тарихын, үзенең телен онытмый. Димәк, сөйләшергә, аңлашырга, күп милләтле җәмгыятьтә күп телле, күп милләтле булып яшәргә өйрәнергә кирәк. Хәзергә сау булыгыз.